17-нче бүлек. Норадынның Кадир бирде кулына тотсак булганы. Искәндәр Гыйләҗев укый. Идел йорт ике булганда, ил берекми торганда, Идегәй белән Норадын ике яры булганда, ир Норадын ил йорттан үз атасын куганда, хан сарайда Норадын хан булдым дип торганда, Кадир бирде яшь солтан бу хәлләрне күргәндә, минем дә көнем җитте дип яу ярагын тургызды. Калган куткан ирләрен үз янына җыйдырды. Анда җитеп яз килде, Ширүле күлгә кыш килде. Кадир бирде яшь солтан Ширүен алып алдына, Ширүле күлгә кундырды. Алтын сарай, хан сарайы ак ишек, ир Норадын килгәндә, ал тәхеткә менгәндә, ал тәхетнең аркасы, алтын йыгач тутый-кыш, сайрап телгә килгәндә, Азамат ир Норадын Киң Жанбайга анда әйтте: "Эй Киң Жанбай, син дә минем би икән, мин дә синең хан икән. Ширлүдә ау юкмы? Барып байка" дип иде. Камалның улы Киң Жанбай, ул да бездән булды дип, аргымагын атланды. Ширүле күлгә килгәндә, Кадир бирде солтанның пысулы яткан Ширүе, кырык ташлап артыннан, Жанбайны йыгып атыннан, кулын анда кайырып, тотсак итеп майырып, Кадир бирде солтанның чатырына ап килде. Кадир бирде анда әйтте: "Нугайлының агыр йорт Туктамыштай атамның байтак куган җире иде. Тугыз солтан атасы Туктамышның бие идең. Бүген кемгә би булдың? Алтын ташлы тәхтемә бүген кем угылын мендердең?" Анда әйтте Киң Жанбай: "Тула йортның иясе Туктамыш хан көнендә мин дә аның бие идем. Туктамыштай хан улы Кадир бирде син идең. Бүген син дә ни булдың? Бүген мин дә ни булдым? Кадир бирде солтаным, бер кашык каным багышла. Идегәй улы Норадынны кулыңа китереп бирейем." Жанбай сүзен биргәндә, Кадир бирде яшь солтан аны кулдан җибәрде. Кайта килеп Киң Жанбай Норадынга анда әйтте: "Эй Норадын хания, мин дә бүген би икән, син дә бүген хан икән. Багыңнан багың сынасаң, сыярлыгың бар икән. Аулашының ала йөр, Ширүле күлдә ау икән. Атланайык ханиям." Жанбай алай дигәндә, Норадын белән икәүләп, Ширүлегә килгәндә, күз ачып күз күргәндә, Жанбай анда юк булды. Идегәй улы Норадынның әйләнәсе яу булды. Күз ачып күз йомганчы, кырык ташлап артыннан, Норадын авып атыннан, аягы кулы бау булды. Төшкән җирен караса, бер караңгы баз булды. Базына таш ябылды. Кадир бирде яшь солтан анда сырнай чалдырып, Чыңгызларын җыйдырды. Улус бие барынны, Ырыш бие шарынны, Төмән башы Туйбакны, Аждарканнан Мулайны, Мөйтәннән туган Кыпчакны, Камалның улы Жанбайны, 9 ирен янга алып, анда киңәш кылдырды. Әзәлдән дошман Норадын такка менгән көнендә тагыннан базга егылды. Инде аның да атасы Идегәйне каян тотыйк? Туйлап киңәш иткән соң, 9 Чыңгыз 9 ир, 9-ы да уллы икән, 9 улын тургызып, 9 илче кылдырып, Иделне үтә кичереп, Идегәйгә җибәрде. 9 илче 9 ул Идегәйгә җитеп килгәндә, 9-дан бире аны әйтте: "Синең угылың Норадын тәхетеннән язып хур булды. Кулыбызда тотсак кул булды. Аны да юлып алмагың әле синең хәлеңдә. Угылың кынын бирерсең. Кадир бирде солтанга безнең белән килерсең. Угылың ясак, башың сау булыр. Ясагына күнмәсәң, үлтерелер Норадын." 9 илче 9 ул Идегәйгә аны дигәндә, ул 9-ның җидәвен Идегәй анда тотып бәйләтте.
икәвен кайта җибәрде. Кадир бирде солтанга, кайта җитеп әйтегез. Норадынны нитсә дә, анда үзе белгән эш. Монда калган җидәүнең җидәвен дә юк кылам. Ул 9-ның икәве кайта җитеп килгәндә, 7-нең 7 атасы Кадир бирде солтанның аягына җыгылды. 7-безнең 7 угыл, җидәвен дә коткаргыл. Киңәш уңаш кылган соң, Кадир бирде Идегәйгә кайтадан илче күндерде. Тотсак иткән 7-ңне, 7-вен дә кайтаргыл. Норадындай балаңны мин дә сиңа кайтарыйм. Илче кылып игән соң, Кадир бирде анда әйтте: Кулга төшкән дошманны кайтадан буш күндерсәк, безгә лаек эш булмас. Бер хәйләсен кылыйк дип. Норадынны баздан алдырды, аягын анда салдырып, ялангачка калдырып, тимер шөй каккан кара идәнгә бастырды. Норадын анда кергәндә ни булганын аңлады. Буй такта, тимер шөй каккан буй такта, пычаклап суккан урындык. Ир Норадын курыкмады. Басып атлап узганда, бер йөзен дә чытмады. Пычаклап суккан урынга тайшанмастан утырды. Кадир бирде сорыйдыр: Аркадан күчкән 6 арба, 6-ы да казна арба. Аны ниттең, Норадын? Җавап бирде Норадын: Аркадан күчкән 6 арба, 6-ы да казна арба. Тулгашканда мин аны, адашканым бардыр дип, адашканда мин аны үз кулым белән садака итеп биргәймен. Кадир бирде сорыйдыр: Тулгай йөгергәндә җир бавырын кыдырган, тустагандай күзле турыны, аны ниттең, Норадын? Җавап бирде Норадын: Тулгай йөгергәндә җир бавырын кыдырган, тустагандай күзле турыны, тукыш иткән көннәрдә үз астыңнан менгәнмен. Менеп алып сугышта үзеңә каршы йөргәнмен. Кадир бирде сорыйдыр: Бер ягы 12 шайман юнаган, бусагасы Булат өйләрне, аны да ниттең, Норадын? Җавап бирде Норадын: Бер ягы 12 шайман юнаган, бусагасы Булат өйләрне, мугайганым китсен дип, иреккәнем килсен дип, уран утка якканмын. Кадир бирде сорыйдыр: 8 җирдән чигелгән, 9 җирдән тукылган, кара кыштан тегелгән, тунны ниттең, Норадын? 9 кызлык, 1000 койлык, Нурбыга атлы көбәмне, аны ниттең, Норадын? Җавап бирде Норадын: 8 җирдән чигелгән, 9 җирдән тукылган, кара кыштан тегелгән, тунны Тәңре биргән соң, сыртыма салып йөргәнмен. 9 кызлык, 1000 койлык, Нурбыга атлы көбәне Тәңре үземә биргән соң, бүктәр тышлап кигәнмен. Кигән соңын сугышып, үзеңә каршы килгәнмен. Анда утырып Киң Җанбай Норадынга аны әйтте: Тулганалы Айбалта, аны ниттең, Норадын? 9 солтан атасы, Тулай йортның иясе, Туктамыштай хан ирне, аны ниттең, Норадын? Кыннан чыкса сынайган, туры чалсаң баш кискән, Алжасман дигән кылычны, аны да ниттең, Норадын? Ханакәдәй күреклене, көнәкәдәй сылуны, аны ниттең, Норадын? Кисмә сары алтын, мөһер суккан саф алтын, инҗе гәүһәр якутны, аны ниттең, Норадын? Җавап бирде Норадын: Тулгамалы Айбалтаң, тукыш иткән җирләрдә уң кулыма алганмын, алып кайрап салганмын, карыны юан биләрнең инкәйтеп башын алганмын. 9 солтан бабасы, Тулай йортның иясе, Туктамыштай хан ирне төнәй куганмын. Иртеш башы кара тунда куа барып җиткәнмен. Кыннан чыкса сынайган, туры чалсаң таш кискән, кайрып чалсаң баш кискән, Алжасман дигән кылыч белән Туктамыштай хан ирнең сакалын ала кан итеп башын кисеп алганмын.
сөяге тиздә калыр дип, сөйрәгеннән тишкәнмен. Канлы башын атаңның канҗагыма такканда, карындыкка сарганмын. Атам алдына китереп салганмын. Хан сөяге кия дип, ханнарны куйган сарайчык. Атаңның башын мин анда алып килеп куйганмын. Ханакәдәй күреклене, көнәкәдәй сылны Тәңре үзе миңа биргәндә, тиген улҗа кылганмын. Кисмә-кисмә сары алтын, мөһер суккан саф алтын, инҗе гәүһәр якутны халкыма мин барын кисеп улҗа кылганмын. Камалның углы Киң Җанбай кире сүзгә Җанбай. Арырак китеп сөйлә син, биррәк килеп тыңла син. Кылан коега төшкәндә, кырбага айгырлык кылыр. Норадын турга төшкәндә, Җанбай аударлык кылыр. Ашма күзең, тишәрмен, сөйләмә, телең кисәрмен. Ишеңә кирип, мин синең кара йылан булып гизәрмен. Аш биргәннең улысың, мал биргәннең кулысың. Куллык кылып 7 балаң, 7 буының корысын. Мин Рамазан айында, айның 15 көнендә, пәйшәмбе көн җомга акшам, айның тулы төнендә, ай көн бергә йөргәндә, асылдан пәйда булганмын. Кадир бирде яшь солтан, Норадынны үнсез табып торасың. Озын угы киң җайы төшә куйса кулыңа, синдәй әйткән солтанны җибәрмәсме иде ир үзе, атаң барган кайтмас йортның юлына. Алшылар белән алдатып, садак савыт ташлатып, хәйлә белән кулга алып, Кадир бирде яшь солтан ши үткәреп торасың. Заманында белеп әйткән үкенмәс, кузагачтан биекмен, болытка тисәм бүгелмәм, кайнашып биткән бутакмын. Өермә сукса иелмәм, буралкы аттан ярсумын, бугалак салсаң туктамам, бутыргактан катымын. Бурныма ши үткәрсәң шыдармын, бусқынчыктан кыешмын. Тизгә салсаң төз булмам, ак диңгездән ашымын. Шикәр түксәң төшемәм. Тулай байтак иясе туктамыш атлы атаңны кисә кырыккан арсланмын. Йөрәгемә пичак тыксаң да, әйтермен, һич курыкмамын. Коралсызларны кыйнау, йоклаганны үтерү, көчсез кеше эше ул, юнсез кеше эше ул. Норадын алай дигәндә, пичаклап суккан урындык бөтен ярып кергәндә, аягыннан кан саркып, йөзлегенә ингәндә, кымшанмастан утырып, турыдан җавап биргәндә, Кадир бирде яшь солтан Норадынга таң калды. Андый батыр ир булдың, атаңа миннән сау юнәл. Аны әйтеп яшь солтан Норадынның кулын чиштерде. Эчәргә ияр салдыртмый, менәренә ат бирде. Җайдак атка мендерде, Иделгә туры китерде. Тирләп килгән атыннан ярасына үтеп кара тир, ягыр булып Норадын туралмаслык булсын дип атны кызу җилдерде. Иделгә килгән Идегәй Идел аша кычкырды. Каны углым Норадын, аны миңа җибәрсен. Бу җидәүне җибәрим. Кадир бирде бу яктан, Норадынны салга артлап, Идел үтә җибәрде. Ике яктан ике сал, икәве бергә килгәндә, арадан торып Идегәй Норадынга тулгап аны әйтте. 7 кичә беренсә, җир ялгышмас мырза углым. 7 дәрья кушылып, котырынып ташканда, җил каяктай умравын җилгә биреп ашканда, ташкын тирән дәрьяны болыттай үткән мырза углым. Кыла саргыл баласын, куга чөйгән мырза углым. Ку канатын сал итеп, Идел кишкән мырза углым. Каз канатын сал итеп, җаек кишкән мырза углым. Салны салга бәйләше, сал эчендә җидәүне, яхшы уңгарчы мырза углым. Идегәй алай дигәндә, саллар салга килгәндә, Норадын салны сүздереп, салны салга бәйләде, салда утырган 7 углы, җидәүендә үтереп, ана Иделгә кулатты. Иделне кичеп Норадын,
Идегәйгә килгәндә, гызыр гафу үтенеп, кулыннан үбеп йөгенде. Ярасына үтеп кара тир, ягыр булып Норадын ул сәгатьтә егылды. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.